Быйыл Татарстан ярдәмендә Россиянең төрле төбәкләрендә 400-дән артык сабан туйы оештырыла. Дөньяның 35 илендә яшәүче милләттәшләребез дә сабан туйын үткәрә. Сабан туйының төп бизәге татарча көрәш. Быйыл Казанда батыр калучыларга традицион тәкә, шулай ук квадроцикллар бүләк ителә. Башкалада сабан туйы киләсе шимбә-якшәмбе 18-19 июньдә була. Сабан туйында гадәттәгечә ат узышлары, төрле милли уеннар, бай концерт программалары да каралган. Сабан туйы программалары турында тулырак мәгълүмат Республика Мәдәният министрлыгының рәсми сайтында урнаштырылган. Халкыбызның милли бәйрәмен уздыру мәсьәләсе ул менә шушы җәй чорында гына түгел. Ул аңарга әзерлек ел дәвамында бара. Һәм гомумән менә өздексез рәвештә даими рәвештә алып барыла. Сабан туйының уздыру методикасы курслары белән бер рәттән без менә Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы белән бергә уздырабыз. Ни өчен эшләнә алар? Беренчедән сабан туйны уздырыр өчен, авыл барыбызга да мәгълүм булганча Татарстан районнары шәһәрләрендә генә түгел, гомумән Илебезнең 35 төбәгендә һәм Россия Федерациясының 58 төбәгендә уздырыла. Ул чынлыкта да бик зур сан